MTV. Сәлем достар, эфирда сіз күтіп алған мен яратқан жырлауы тапшыруы. Uzun yollardan soң tağın yollar келіп жетті. Енді yol етіп, арып кетмесін деп, сізді жырлатырға деп, мен Рифат Зарипов жедім. Ғадаттағыша біздің жырмың сүйуші достарыбызны жырмың үлкәсінде сынарбыз. Енді әр вақыттағыша Қазанның ең тікі, ең супер диджейларының бірісі диджей Айон ярдәм етешек бізге. Айон, Казань, in the mix. Әйдәгіз ойыншыларыбыз білән дә танышып узыйк әле. Біздің бірінші ойыншымыз Айрат Хөсәйінов. Айрат Хөсәйінов, Баулы районы Татар Кондызы авылы егете. Өйләнгән, буш вакытларын дуслары белән балык тотып, я булмаса, туп тибеп уздырырга ярата. Бала чакта тормышының иҗат белән бәйләргә хыялланган Айрат бүген Татар Кондызы авылы мәдәният йортында куючы рәссам булып эшли. Тормышлар тыныч булсын дип теләүче егет һәр вакыт алга дигән девизга таянып яши. Айрат, сен анкетада үйлендім деп yazғансың, үйленген жігітке екенсің. Үйленген. Бәбиләрігіз бар ма? Айда тұрда сөйлеп кет әлі. Үйленген, матур итеп 2 ел хатын белән тормыш көтәбез. Хатын пока оқый, но бәбиләр турында уйлыйбыз инде. Әлі бәбиләр юк әлі. Пока юк әле. Болыр әлі, Алла берсә. Уңышлар тілейбіз. Рахмат. Танышабыз икенче ойыншыбыз безнең Фәнүзә Закирова. Фәнүзә Закирова, Тәтешле районы кызы, хәзер Свияга бистәсендә яши. Кияүдә тормыш иптәше белән ир егет тәрбиялиләр. Фәнүзә пешекче һәм кинолог булып эшли. Буш вакытларын этләр белән, аларны төрле күнегүләргә өйрәтеп уздырырга ярата. Хыялы машина белән сәяхәт итү. Тормыш девизы кеше булып акыл белән эш итеп яшәргә. Фәнүзә, сезнең анкета бигрәкләр дә кызык икән. Сез үзегез пешекче дә булып эшлисез. Кинолог та, җитмәсә жырлыйсыз да. Каян өлгерәсез сез буларга? Минем бу ике яраткан эшем бер үк җирдә урнашкан. Мин этләрне бик тә яратам. Шуңа күрә мин кинолог булып та эшлим шунда. Бу сезгә бер нинди авырлык та тудырмый. Юк. Яратып эшләгәне шулай була ул дуслар. Танышабыз өченче уенчыбыз безнең Гөлназ Сафина. Гөлназ Сафина, Балык бистәсе районы Яңа Арыш авылы кызы. Казанда яши, тормыш иптәше белән кыз һәм малай тәрбиялиләр. Гөлназ хисапчы булып эшли. Буш вакытларында җырлый пешерергә ярата. Уенчыбызның хыялы тормышын сәнгать белән бәйләү. Тормыш девизы үзеңә таян. Гөлназ, сез буш вакытларыбызда пешерергә яратам дигән сез гаиләгезне нинди тәм-томнар белән сыйлап торасыз? Шуның турында сөйләгез әле. Мин бәлеш, пишмак, кыстыбы пешерергә яратам. Бөтен татар ашларын пешерәсез инде. Менә сөеклегез нәрсә ярата? Бәлеш яратам. Әлбәттә бәлеш инде, кем бәлеш яратмасын, әйме? Рәхмәт бик зур. Һәм 4нче уенчыбыз безнең Нәфис Гаязов. Нәфис Гаязов, Түбән Кама районы Кама аланы егете. Өйләнмәгән, бала чакта хаким булырга хыялланган егет хәзер алып баручы булып эшли. Буш вакытларын спортзалда уздырырга ярата. Һәм радиотехника белән кызыксына. Яхшы һәм начар сыйфатларын Нәфис кире һәм үз сүзле булуында күрә. Уйланган икән эшләргә девизына тугры калып яши. Нәфис, микрофонны алда әйт әле безгә. Буш вакытларыңны ничек уздырасың син? Минем буш вакытларым юк. Менә шулай, ләкин кай вакыт буш вакытларым булгач, җырлыйм, биим. Һәм әлбәттә һәрбер үземнең теге һөнәрем булган әйберләрем, алар белән шөгыльләнәм. Сүз дә юк. Афәрин, молодец. Молодец. Танышып беттек, барсы белән дә уенны башлыйбыз, дуслар.
Дуслар, бездә беренче тур. Беренче турны инде без матур иттереп экран белән башлап җибәрәбез. Экранда төрле артистлар, шәхесләр, язучылар пәйда булыр. Сез аларны танысагыз, исем фамилиясын әйтәсез түгел, кулны күтәрәсез дә матур иттереп аңлатырга кирәк була. Кайсы яктан ул, кем ул, нишли ул, шагыйрь икән, шигырын сөйләгез, җырчы икән, җырын җырлап бирегез. Ничек тә булса аңлатырга кирәк. Исем фамилиясын мин танысам, сезгә 10 балл була. Аңлашылды? Җип җиңел. Карыйбыз экранга. Компьютер күрсәт безгә беренче шәхсебезне. Иң беренче кул сез. Бу ханым Татар радиосында диджей булып эшли. Ага. Концертлар алып бара. Бик яратам мин ул кешене. Ага, диджей татарысында ханым дисезме? Ханым. Ханым булгач. Гөлназ Сафарова түгел микән? Әйе. Гөлназ ханым мәллә? Әйе, Гөлназ Сафарова. 10 балл сезгә. Аңлашылды, күчәбез чираттагы шәхескә. Иң беренче кул, әфис сездән. Бу чит ил актеры. Анджелина Джоли белән бер яхшы гына бер кино бар аларның. Менә хатын белән ир булалар алар. Һәм бер-берсен дөмбәслиләр. Яхшы иттереп. Син прямо шундый кирип китеп карагансың икән, дөмбәстиләр ди хәтта. Әлбәттә инде ул Брэд Питт. Нәкъ шулай. Молодец, әфәрин, 10 балл синеке. Күчәбез чираттагысына. Җегетләр, кызлар да бай. Нәфис, син бик өлгер булып чыктың әле. Менә безнең һәрбер балалар ярата торган бер мультфильм. Ага. Бер мультфильм. Анда бар Знайка, анда бар. Незнайка бар. Дөрес, нәкъ шулай. Шулай? Дөрес. Знайка булган җирдә незнайка була инде. Бөтен балаларын җыеп бетерәсең ахры син. Күчәбез чираттагысына әйдәгез. Менә бит, Айрат. Бу ханым була инде. Азат Фазлыевның хатыны. Җырчы. Азат Фазлыевның хатыны кем булыр икән ул, а? Алсу Фазлыева, шулмы? Әлбәттә шулай. Әлбәттә, рәхмәт. Менә без җип-җиңел иттереп аңлатулар да бирделәр. Күчәбез чираттагысына. Күрдем. Сезнең кулны беренче күрдем әйе. Рәсәй эстрадасыннан алтын тавышлы кеше. Ага. Мин блондин дип җырлый ул. Николай Басков. Әйе. Шул инде, шул. Рәхәт булып китәйин шуны әйткәчәйме. Дуслар, беренче тур шуның белән тәмам. Күчәбез икенче турга. Икенче турда инде без сезне Айон белән Җырмың өлкәсендә чыннан да сынап карарбыз. Һәрберегезгә 3 көй яңгыратабыз. Сезгә бары тик игътибар белән генә тыңлыйсы, җырның исемен, башкаручының исемен төп-төгәл дөрес иттереп әйтәсез икән, шулай ук 10 балл аласыз. Айрат дус, синнән башлап җибәрәбез. Әзерме син? Әлбәттә әзер, башлап карыйк. Тыңлыйбыз. Зинира белән Ризат Рамазановлар Әйе. бул үземә генә. Әфәрин, молодец. Менә бит, уңышлы башлап җибәрдек әле. Җырлыйбыз бергәләп. Бу үземә генә, без икебез тигез яр икән. Булып күргәнемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып калыр икән. Әфәрин, тыңлыйбыз икенче җырны. Бәләкәй чакта бу җырны җырлаган идем мин. Мәхәббәт җимешләре дип атала. Дөрес. Резида Кадырова. Дөрес. Мәхәббәт җимешләре. Бергәләп җырлыйбыз. Йөрәгем бәгырьләрем яшьлек агачында пешкән мәхәббәт җимешләре. Әйбәт, барабыз пока, туктамыйбыз, дәвам итәбез.
Татар халық жыры мекен картуф. Дөрес. Микен мәллә навернолар кирәк түгел, конкрет дөрес җавап. Җырлыйбыз. Судағы құндызларға мен сағынсам айға қарайм, сен қара йылдызларға. Мен сағынсам айға қарайм, сен қара йылдызларға. Айрат, молодец, афарин. Үш жырға да дөрес тулы җавап, 30 балл синең. Күчәбез сезнең янга. Хәл әхвалларыгыз ничек? Әйбәт. Әллә борчыласыз? Бераз бар. Бераз бармыни? Ие. Борчылуны алып чыгарып атыгыз да җырны тыңлыйбыз, дөрес җавап аралабыз, җиңәргә дип килгәнсездер бит. Әйе. Шулай булгач, тыңлыйбыз. Әйтә алмыйм. Белмисез. Юк. Менә әйтә алмаганда безнең аюн шушындый пиу дия дә инде бөтен кәефләрен төшерә дә куя. Менә хатынлык әле. Искә төшер бу җыр сезгә. Ярар, әле берсен генә булдыра алмадык. Икенчесен тыңлыйбыз, ансыны була. Киттек. Юк, әйтә алмыйм. Татар халык җыры икәнен беләм, әйтә алмыйм. Тидай. Ким башкарырга мөмкин моны? Әйтә алмыйм. Кызганыш, әлбәттә, кызганыш. Тыңлыйк әле, җырлыйк әле бергәләп. Көйәм шул инде, гөлгәем бәгърем, нишләп инде. Хәзер таныдым, Салават Фәтхетдинов җырлый. Әйе, шул Салават абыйда Әлфия Павзаловлар җырлаган җырлары, Назлы Гөлкәем дигән җыры. Ярар. Өченчесен тыңлап карыйк әле. Әлфия Абзалова башкара торган җыр. Әйе, ул да башкарган. Шыгарсыңмы? Каршы алырга. Шыгарсыңмы каршы алырга җыры? Әйе, дөрес. Бу нинди җыр була инде? Татар халык җыры. Татар халык җыры шыгарсыңмы каршы алырга? Дөрес. Афарин. Молодец. Бергәләшеп җырлыйбыз. Минем белән тормыш шулмагына, риза булырсыңмы аерылганда вәгъдә бирерсең, калып кайтуымны көтәргә. Минем белән тормыш сукмакларын узарга бысына булса да тулы бер 10 балл куйым әле сезгә. Эфирда җырлау китапшыруын дәвам итәбез, дуслар. Без егетләрне, кызларны җырмың өлкәсендә сыныйбыз. Кәефләр ничек? Яхшы. Яхшы булгач әйбәт инде, әйбәт булгач яхшы була. Тыңлыйбыз җырны. Лейсән Гыймаева, яшьлегем шишмәләре. Әфәрин. Бергәләп җырлыйбыз. Яшьлегем шишмәләре, еракта калдым моңнарында, авылда гармун телләрендә, калыр ул
Менә бит. Тыңлыйбыз чираттагысын. Рүстәм Закиров, Дөрес. Нинди утка сал, суга сал син мине, Әйе. яндыр, Әйе, утка сал, суга сал син мине, Үзеңдә дәрилмәп яна әле, жанымда жыр булып кал әле. яз булып кал әле, жанымда яз булып кал әле җырымда. Менә бит, ниһаять, җырлыйбыз. Менә шушы ритмны төшермичә генә дөрес җавап бирәбез 3нче җырга да, яме? Татар халык жыры, Әйе. Каз канаты. Дөрес, дөрес. Бергәләп. Менә бит. Ничек булганнарына кадәр әйтеп бирдегез әле? Дөрес җаваплар булды, барсына да бик зур рәхмәт әйтәбез сезгә, яме? Ачуланмыйсызмы? Юк, рәхмәт. Ярар алайса. Нәфис. Әллә борчыласың инде? Мин булай тыңлыйм. Бер-ике җырны гына белдем. Белмим дә инде нинди җырларны җырлатачаксыз. Иң җиңелләре сиңа, тыңлыйбыз. Дөресенгә ишетмәдем янда дөмбәсли нәрсәдер. Синең бөтенесе дөмбәсли. Әйе. Мин белмим бу җырны. Менә Аюн абый безнең үзенчә дөмбәсли тыңлыйк әле, әйдә. Бергездә ишеткән юк имәллә. Беренче тапкыр ишетәм. Бармы, ишетсәгез җырлап утырыйк. Ландыш Нигъмәтҗанова җыры булды бу, әйме? Шулай булдымы, Нәфис, юкмы? Әйе, шулай дөрес. Рәхмәт инде сөйләшкәнегез өчен. Икенче җырында тыңлыйк әле. Аллага шөкер бер җырны беләм. Айдар Галимовның Юк. нинди җыр бу? Нинди айтагары булсын инде бу? Бу Тукта яңгыр, тукта әле, әйме? Бу җырның исеме Ринат Рахматуллин. Дөрес. Молодцлар. Бергәләп җырлыйбыз хәзер. Тукта яңгыр яума әле, сагышмасы күңелеңдә яума әле. Син кайдасың, син ярым кайда син, эзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Ринат абый, рәхмәт. Кәйфләрне күтәреп алдың әле. Чираттагысында тыңлыйбыз да дөрес җавапны алабыз. Ай, рәхмәт. Татар халык җыры тал бересе. Дөрес микән ул? Татар халык җыры дигәнең дөрес. Җымга что ли? Что ли? Дөрес, җымга? Җымгамы? Җымга, я. Дөрес, шулайдыр инде. Шул тиклем куана, молодец. Җырлыйбыз бергәләп.
бересі, талы бересі, талы бересі, талларда, талы бересі. Әйтіп сайра сүйген ярым байларда, сандуғашым әйтіп сайра сүйген ярым байларда. Шимбе болса да жымғаларны жырлап түгәлләп қойдық біз екінші турны достар. Аллаға шүкір, көшәбіз үшінші турға. Достар, енді үшінші турда біз енәден экранға әйләніп қайтабыз. Экранны қазір сізді, мен де көрем, түрлі суретлер пайда болашақ. Сізге бары тек шушы суретлерні қорап, не әйтергә тіләді екен бұл рәсімдер жауабын табырға керек. Уйлар үшін не бары 30 ғына секунд. Шушы 30 секунд ішінде барысында еріп шығарға тиіш боласыз. Қол көтерәбіз, дұрыс жауапны айтабыз, 10 балл алабыз. Сізге экран көрінсін үшін мен шиткәрәк кетіп басам. Бірінші бірім, қазір экранда 3 сурет бардыққа келешек. Сізге оларының ортақ яғын табарға керек. Ізлейбіз. Бірінші қол сізден болды. Цифрлар. Цифрлар. Татаршасын жүк бұла енді мұның айрат? Саннар. Сан. Дұрыс, саннар, цифрлар үлгірірек болып шақтығыз. Бек зор рахмет. Көшәбіз екінші берімде нәқ шулай оқ суретлерінің ортақ яғын табарға керек. Қарайбыз. Бірінші қол тесінен. Бұл біздің техника. Техника. Не техникасың бұл? Компьютерға бәйленген нәрсе. Дұрыс, нәфис, компьютерлар. Дұрыс, компьютер. Үшінші берім. Экрандағы кадр. Қарайбыз, қайсы клиптан бұл? Көрем қолығызны. Әйтіңіз. Бұл Айгүл Бариеваның жырынан болырға тиіш. Тиіш түгіл шол бұл. Уақыт шықты. Зинира Ризат Рамаздановлар сен екен клибінен үзік болды бұл. Дүртінші берім, келесі берімді үш суретнің шулайық ортақ яқларын табу сұрала. Ізлейбіз. Әйдәгіз, әйді. Бірдәмлік. Бірдәмлік. Тағын нешік деп атала шул бірдәмлік. Группа называется. Группа называется. Группаның татаршасын жүк бола? Группасы Түркім. Түркім, да. Дұрыс, мұнан дұрыс жауап түркім болды. Сізге 10 балны қоябыз. Ердәм еккеніңіз үшін бек зор рахмет сізге. Соңғы 5-ші берім, шулай оқ суретлерінің ортақ яқларын іздейбіз. Айрат. Бұл яңалықлар. Дұрыс, яңалықлар. Жауабы да яңалықлар. Әфәрин, бек зор рахмет барығызға да. Бұл турға да рахмат айтып, көшәбіз 4-ші турға. 4-ші тур сіздің үшін бигрәк тәрәхат, менің үшін де бик жайлы турларының бірісі. Сіз өзіңіз әзірләп келген мотор жырларыңызны бізді қарап отырған тамашашыларға бізге бөлек етергә тиіш боласыз. Һәм сіздің жырлауыңыздан шығып, біздің караоке аппараты өзінің бәһәсін, өзінің балларында қоя. Шулай етіп, достым, Айрат, сені шақырып шығарайым әлі. Рахмет. Ойларымда сені гінна ертем, Хиялымда нектер сені гіннәм. Яшлігімнің шеңемәс шәшәгі сен, Ең қадірлі солыма сүйгілігінәм. Ойларымда сені гінна ертем, Хиялымда нектер сені гіннәм. Яшлігімнің шеңемәс шәшәгі сен, Ең қадірлі солыма сүйгілігінәм. Сенің білән гінә бақытлы мен сен болғанға дүниямы түгәрәк. Сеңгіл болсаң ғұмырым бақшасында, мен болырмын шаяны көбәләк. Сенің білән гінә бақытлы мен сен болғанға дүниямы түгәрәк. Сеңгіл болсаң ғұмырым бақшасында, мен болырмын шаяны көбәләк. Гел яныша икәу болсақ қына, мені бәқітлі тұямы өзімні. Сүйі назы кебек қабыл етем, сенің еткен қары бір сөзіңні. Гел яныша икәу болсақ қына, мені бәқітлі тұямы өзімні. Сүйі назы кебек қабыл етем, сенің еткен қары бір сөзіңні.
Senin bilen gene Baxıtlı minsin Bulğanğa dünyamı tügerek Singil bulsan ömrüm bakşasında Min bulurmun şayanı kübelek Senin bilen gene Baxıtlı minsin Bulğanğa dünyamı tügerek Singil bulsan ömrüm bakşasında Min bulurmun şayanı kübelek Biz bәхетле булып яшәү өчен яратылган икәү пары булып яшигәлегенә танышкандай шаян гашык сөйгән яры булып Biz бәхетле булып яшәү өчен яратылган икәү пары булып яшигәлегенә танышкандай шаян гашык сөйгән яры булып Синең белән генә Baxıtlı minsin Bulğanğa dünyamı tügerek Singil bulsan ömrüm bakşasında Min bulurmun şayanı kübelek Senin bilen gene Baxıtlı minsin Bulğanğa dünyamı tügerek Singil bulsan ömrüm bakşasında Min bulurmun şayanı kübelek Min bulurmun şayanı kübelek Min bulurmun şayanı kübelek Malali Sayrat, aferin. Buldırның, жырларыңда, бийліңдә, кәйфләрендә көтәреп җибәрдең. Әле без сиңа баллар да беріп җибәрәбез. Игътибар экранга. Ана, 89 килобал сиңа. Рәхәтләндереп алып кайтып кит. Рәхим итегез әле, чыгыгыз әле. Сезне генә көтеп утыра. Бүтән тамашачылар да, без дә, үзегез дә көтәсездер. Нинди җыр алып килдегез? Фируза Хафизованың юлдашың булым әле. Рәхим итегез. Fega,
gözlerime. Güneline doğru bulayım, kıyaşı bulayım beni. Ömer'inin ağlaşında yaşı bulayım beni. Güneline doğru bulayım, kıyaşı bulayım beni. Ömer'inin ağlaşında yurdaşı bulayım beni. Ömer'inin ağlaşında yurdaşı bulayım beni. Ömer'inin ağlaşında yurdaşı bulayım beni. Bek zor rahmet, rahim etiniz әле. Ey, siz жырлағанға рахаттанып биіп кенә отырасы килә. Бек зор рахмәт. Менә хәзер иң главный момент. Баллар кую. Карыйбыз экранга. Жетмеш биш балл. Әйбәт бит. Шулай итеп, дуслар, жырлау китапшыруын без һаман дәвам итәбез. Жырлыйбыз да, уйныйбыз да, көләбез дә, биебез дә. Шулай бит, Гөлназ. Рәхим ит әле, чык әле. Şeşlerine yapana kıyavlan bir kilişe rengen yüzüge ak yavlan tesli ak günelin saf günelin şağla gözüngde Афәрин дип кенә әйтик әле. Рәхмәт, үзегезгә рәхмәт. Шундый матур җырлар алып килеп, безнең күңелләребезгә кергән өчен бик зур рәхмәт сезгә.
Ничә бал куер микән караоке аппараты? 83 бал. Канагатмысыз? Әлбәттә канагат, бик зур рәхмәт. Әле белән безнең Нәфис Мурат ничек канагат булып утыра. Рәхим ит әле шыгалы. Синнән нинди җыр ишеттербез икәнбез? Җәй гүзәле, җәйләрне тизрәк көтеп калып, алар өчен җәй гүзәлен җырлап алыйк әле. Рәхим ит. Uçraştık matur jeylerde güzel yaşlık tağında Ömürlük kesiydim seni birge bulayık tağında Şayan güzemi nurlu yüzü Simbol şeyinin güzeli Yalkınlı söylerine yürek nişik tüzeli Şayan güzemi nurlu yüzü Simbol şeyinin güzeli Yalkınlı söylerine yürek nişik tüzeli Şişmelerden su alganda tilek tile sıyılıp Ömürlük kesiyilip de yaşık firkem sıyılıp Şayan güzemi nurlu yüzüm Simbol şeyinin güzeli Yalkınlı söylerine yürek nişik tüzeli Әйдәгез бераз навиев алабыз. Киттек. Sabırlık kanatlarında tüzemelik bir sıntıday Günlerimde bul seni kıyaş, günlerimde nurlu ay Şayan güzemi nurlu yüzü, sin ol şeyinin güzeli Yalkınlı söylerine yürek nişik tüzeli Şayan güzemi nurlu yüzü, sin ol şeyinin güzeli Yalkınlı söylerine yürek nişik tüzeli Yalkınlı söylerine yürek nişik tüzeli Gitti! Nefis! Молодец! Biz rahmat. Aferin. Ay Murat, girelim. Молодец, молодец. Sen вообще benim kollegim kempet. Шынлап тұрып копировать етмәдім. Валлахи. Молодец, молодец. Биюң үшін бір бал өзім берем. Шундай рахаттанып бейіп бергенің үшін. Бір күні әз инде ол, әз. Менә шушы балларга істеп бит ул. Қара, игътибар экранға. Менә 88, минем бір балны қушасында 89 бал була. Конечно. Эх, балай, өзімдә дәртләнеп киттем әле, секірәсе келіп тұра. Эх, жігітләр, қызлар, инде яңа гына башлап жибәргән идек. Ахырына да келіп жеткән без жырлау тапшыруның. Хәзер инде иң мөһим урыны. Һәрберегезнең 4 уенга нәтиҗә ясап, ничә баллар туплап, ничәнче урын алганнарыгызны әйтер мизгелләр килеп җитте. Шулай итеп, дуслар, без саныйбыз да, менә 4нче урыннан башларга булдык әле. 4нче урынны яулады 95 балл белән безнең Фәнизә. Рәхим итеп чыгып басыгыз әле минем янәшәмә. Чыгып басыгыз, килегез монда. Барыгызны чакырып чыгарам. Менә хәзер кызык булды бит әле бу.
3-нче урынны яулады безнең 2 уенчы. Берсе аның Айрат 139 балл белән. Һәм Нәфис брат, сиңа да 139 балл. Ато 1 балл әз дигән буласың. 138 белән әле каладыр ин. Инде безнең 2нче урын юк. Сразу 1нче урынга күчәбез. 1нче урын безнең инде әлбәттә әйтеп тә торасы түгел. Рәхим чыгып басыгыз Гөлназ. Сезнеке 143 балл булган. Зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. 4-нче, 3нче урын алган уенчыларыбызны Йылдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедән махсус сертификатлар белән бүләкләп узабыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой. Улица Ахунова, дом 20. Менә 1нче урынны яулаган безнең Гөлназ сезгә Татмус ТВ каналының махсус шушындый сертификат бүләкләп узыйк әле шуның белән дә. Үзегезнең җырларыгызны рәхәтләндереп, безнең экраннардан да күрү мөмкинчелекләре бар әле. Алай гына да түгел, 1-2 сүз әйтеп тә китә аласыз. Бу минем хыялым иде. Чынлап торып хыялым чынга ашты. Бу тапшыруны әзерләгән оештыручы кешеләргә, TMTV каналына бик зур рәхмәт әйтәм. Алла бирсә, алга таба менә җырда яздырырбыз әле. Мине белгән кешеләргә сәлам әйтәсем килә. Барсына да. Бик зур сәламнарыгызны алдык, рәхмәтләрегезгә рәхмәтләр әйтәбез. Инде хөрмәтле тамашачылар, сезнең дә безнең белән шушы җырлау китапшыруына килеп үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез. Безнең һәр вакытта ишекләр, күңелләребез ачык, сезне көтеп торабыз. Аның өчен бары тик безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, видеоларыгызны, җырларыгызны гына юлларга кирәк. Ә монда килгәч инде без сезне буш җибәрмибез. Як ярларда үткәннәргә инде кайтып булмас. Түземлек бир Ходай сабырдан.